Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда мин Адилия Бирханова. Зей халкының махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм әзерләүләренә сокланмый мөмкин түгел. Кем ничек булдыра ала, шулай ярдәм итәргә тырыша. Районда 26 маскировка шелтәре уру пункты эшли. Шәһәрдәгесенә 18 ноябрьдә оешканына 2 ел булды. Аларның эшчәнлеге хакында тулырак киләсе сюжетта. Все загадайте желание, вы должны это все задуть, чтобы оно исполнилось. Зейдәге маскировка шелтәре уру цехы эшли башлаганга 2 ел тулды. Бу алар өчен зур бәйрәм. 2 ел дәвамында волонтерлар 4500 маскировка шелтәре урып хәрбиләргә җибәргәннәр. Араларында хәтта эш башланган көннән бирле уручылары да бар. Хәзер алар барсы тату бер гаилә кебек. Һәр вакыт киләбез, аңлап уже ныгытып кирәген аңлап. Именно шуны җиткерәсе килә бар халыкка дагын. Барыбызга дагын дөрес уйларга, что без кирәк эшне эшлибез икәнне. Өйдә кашып кына диванда жатып кына бит булмый дип әйттеләр инде сугышны җиңеп. Январь айында 2 ел була, тоже менә йөри башлаганга. Йөрәк ашкынып тора, киләсе килеп, җегетләргә булышасы килә, безнең балалар бит анда. Без булышмасак кем булыша аларга? 2 ел дәвамында волонтерлар ярдәме белән маскировка шелтәре генә түгел, 200 химера костюмы, нашлепниклар, 7-8 меңләп тепловизорга каршы одеяллар, 10 меңнән артык эчке киемнәр, 10 мең банкалы коткаручы мазе, меңләгән окоп шәмнәре һәм башка бик күп әйберләр махсус хәрби операция зонасына озатыла. За эти 2 года настолько сильно сплелись, настолько мы сдружились, что мы вот эти 2 года для нас как вот, наш родной праздник. Не то что праздник, а день семьи нашей. 2 ел элек халыктан тукмалар җыеп, аны кирәкле төсләргә буяп башланган эш бүген сыйфатлы материал белән профессиональ дәрәҗәдә башкарыла. Зәяпалары үргән маскировка шелтәрләрен егетләр үзләре дә мактый. Ә 3 сәгать эчендә бер шелтәр үрүләре бары мактауга лаек. Беренче смена 7 тулганчы килә. 11 яртыга кадәр шулай, аннары 2нче смена килә. Менә бүген менә шушыны бетерәбез уже менә. Иртә белән килгән, ел башладык кына. Килергә җай, өйдә кайчагында килергә җай да булмыймы? Я сәламәтлек әзрәк шунда калкышып киткән була, я эш күп була. Барыбер калдырабыз шушында килмәсәң, как будто эшкә йөргән чагында бит инде пагыл калдырмый торган яшь чагында. Шуның кебек тоела. Юбилей көнендә волонтерлар хөрмәтенә рәхмәт сүзләре, изге теләкләр күп яңгырады. Зәйдә шул исәптән авылларда 26 маскировка шелтәре уру пункты эшли. Хәзер алар ватанны саклаучыларның алыштыргысыз ярдәмчеләре. Таңнан кичкә кадәр булышырга килүчеләр күп. Тик барыбер эшче куллар кирәк. Илдәге вазгыятькә битараф булмаучыларны биредә көтеп калалар. Утром основная масса, вечером те, кто работает днем на своих работах, а днем вот в цехе практически народу нету. Людей очень сильно не хватает. Мы прям приглашаем и призываем людей приходить нам помогать, потому что сетей нужно очень много. Адилия Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Авыл җирлекләрендә дә күп төрле гуманитар ярдәм чаралары әзерләнә. Күмәк тырышлык белән җиңү көнен якынайтуга үзләреннән зур өлеш кертәләр. Изге күңелле Аксар авылы халкы да шулар рәтендә. Авылда яшәүче Сания Посадыкова мәдәният йортына маскировка шелтәре үрергә йөри. Хәрбиләр өчен эчке киемнәр тегә. Изге күңелле ханым турында алдагы минутларда булыр. Шушы трусикларны киеп, исән сагына жүреп кайтсыннар. Изге теләген әйтеп Сания Садыкова тегү машинасын әйләндерә. Без дә булышмасак, аларга кем ярдәм итсен дип хәрбиләргә эчке киемнәр тегә башлаган. Бурыч ул, безнең бурыч ул. Балаларга, андагы ир-егетләргә булышырга бурыч ул. Башта инде сеткалар үрергә җөрдем, аннан соң уйлам да мәйдәм. Госпитальдә ятучы балаларга бит аларга эчке киемнәр кирәк, тегесе кирәк. Менә шуннан инде трусиклар тегәргә уйлам инде. Кисә теге капларга тутырып фронтка озата. Кыскасы эшләгәненә хәтта күздә иярми. 2-3 атна эчендә 200дән артык эчке кием әзерләп өлгергән. Тукма, резинка һәм башка кирәк яраклар белән авыл халкы һәр даим булышлык итә икән. Соня тормыш иптәше белән 3 ел тәрбияләп үстерәләр. Гыйнвар аенда махсус хәрби операциядә олы улын югалткан ханымга сокланмый мөмкин түгел. Авыл мәдәният йортына маскировка шелтәре үрергә дә йөри, буш арасында тегү машинасы артына да утыра. Үзен ул егетләргә ярдәм чаралары әзерләп тынычландыра. Исән сагына терелеп кайтсыннар, шушы трусикларны киеп өйгә кайтсыннар. Минем бөтен теләгем шул. Һәрбер ир баланың Илендә балалары бар, атаналары бар. Балалары әти дип үссеннәр.
Бу эшне ул ихластан күңел кушу буенча башкара. Мондый вакытта битараф калырга ярамаганлыгын аңлаучыларның җиңү көнен якынайтуга үзләреннән зур өлеш кертүләре бәяләп бетергесез. Адилә Брханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Кай вакыт физик мөмкинлекләре чикле кешеләрне сау сәламәт булган башкаларга үрнәк итеп куярлык. 28 яшьлек урта Баграш авылы егете үзен бердә тормыш тарафыннан кыерсытылган дип исәпләми. Аның иҗатында төсләр палитрасы пумала белән күпләрне сокландыра һәм уйландыра торган картиналар туа. Яшь рәссамның остаханәсендә без дә булып кайттык. Андрей Кузьмин еш кына кулына пумаласын алып туган авылы күренешләрен ясарга ярата. Мәктәп чорында ук рәсем сәнгате белән кызыксына башлый. Иң элек хайван сурәтләре, натюрморт төшерә. Хәзер рәссамның иҗат галереясында урынны күбрәк пейзажлар алып тора. Рәсем ясауга башладым 2013 елда мәктәптә укыганда инде. Анда дәресләр кергән, дәресләрдә рәсем дәресендә инде 5 алып ниттем инде. Сорсыз Баграш мәктәбендә үзенең остаханәсе бар. Стенадагы эшләр төрлелегеннән күзләр камаша. Бу картиналарга карап физик мөмкинлеге чикле кеше тарафыннан язылганлыгын күз алдына китерү дә кыен. Сорсыз Баграш авылында күптән түгел генә ачылган ширкәү Андрей Кузьминның яраткан урыны. Аллаһ йортын сүрәткә төшерүдән арымый ул. Елның төрле вакытында да ясый ала. Бик кызыкты инде аны. Ясарга, потому что бу инде тарих. Бу инде минемчә инде история. Көчле рухлы тормыштан ям табып, иҗаты белән якыннарын сөендереп яшәүче Андрей Кузьмин күпләргә үрнәк. Киләчәктә дә бәхетле гаиләсендә шатланып, кыенлыкларга бирешмичә яшәргә насыйп булсын аңа. Адилә Брханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Ноябрьдә бакчачының төп бурычы көз башында җыеп алынган уңышны дөрес, сыйфатлы итеп саклау һәм бакча эшләрен тәмамлау. Инде бу чорда бакчада нинди эш булсын дияр кайберәүләр. Көннәр җылы тору сәбәпле җиләк-җимеш агачларын тәртипкә китерү, кышка каплау өчен хәзердә иң яхшы вакыт ди бакчачылар. Тырыш бакчачының эше соң көздә дә җитәрлек. Хәвәскәр бакчачы Мария Гарәпшина территориясендә җиләк-җимеш агачының нинди генә түре юк. Мул уңышы белән һәрвакыт сөендереп торсыннар өчен ул агач куакларны тәрбияләп карап торырга тырыша. Обрезаем в ноябре плодовые деревья. Плодовые деревья обрезаются с помощью двух способов. Это частичная обрезка и санитарная обрезка. Санитарную обрезку лучше делать осенью, а такую омолаживающую обрезку лучше делать в весенний период. Агач кәүсәләрен гөмбәчекләрдән, мүк һәм корыган кайрылардан чистартырга киңәш ителә. Ә корыган һәм авыру бутакларны кисеп алырга кирәк. Аларны кисүнең дә үз тәртибе бар. Лучше убрать эту ветку двумя способами. Либо полностью на кольцо мы убираем, либо убираем половину. Потому что вот эта ветка, в принципе, может быть еще плодоносящей. Я решила убрать все-таки так. Убираем на кольцо. Әмнә виноградны тотрыклы түбән температура башлангач кына капларга киңәш итә бакчачы. Көннәр җылы тору сәбәпле капланган сабакларда төрле авырулар барлыкка килергә мөмкин. Все укрывают по-разному. Но самые основные способы для укрытия винограда, это, конечно же, лучше всего подойдет для укрытия винограда лапник. Лапник – это любое хвойное растение, которое, во-первых, защищает растение от воздействия окружающей среды, то есть низких температур. Во-вторых, помогает защите от грызунов. Оставляем только те ветки, которые растут наверх. Также нужно укорачивать скелетную ветку на где-то треть. То есть оставлять 3-4 почки наверх. Эфир майлары булмаган кипкән каен яфраклары виноградны кышка каплау өчен бер дигән материал. Мария Гарәпшина аларны алдан хәстәрләп куя. Агач куаклар белән бер рәттән октябрь-ноябрь айларында күп еллык чәчәкләрне дә кышка әзерли башлыйлар. Делаю примерно все на одном расстоянии, сильно коротко я не режу. Также убираем все ветки, которые тоньше где-то 7 миллиметров. Розаларның кайбер төрләрен сабаган җирдән 50 см калдырып кисәләр. Өлгереп җитешмәгән яшь ботакларны да кисеп ташларга кирәк. Һәм өстенә туфрак өяргә киңәш ителә. Адилә Брханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Узган атнада Туңалыжа һәм Аксар авылларында янгын чыкты. Аларда 3 шәхси хуҗалык зыян күрде. Бер чиракта кеше гомере өзелде. Гадәттән тыш хәлләр хезмәткәрләре көзге кышкы чорда янгын чыгу куркынычын киметү өчен куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү турында искә төшерә.
Узган шимбеде Туңалжы авылында янгын чыккан. Янгын сөндүрүчүлөр орынга келип жеткенде турак йорт хаманың верандасын ут камап алган була. Янгын куралмаларын текшерүү барышында 68 яшьлек ир-атның гәүдәсе табыла. Янгынның сәбәбен ачыклау эшләре бара. Беренче фаразлар буенча мичне эксплуатацияләгәндә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бузу дип хәбәр ителәр. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре көзге кышкы чорда янгын чыгу куркынычын киметү өчен куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәүнең әһәмиятлелеге турында искә төшерә. 19 ноябрь көнне кичке сәгать 11:05 88 янгын сөндүрүү бүлеге хезмәткәрләре Аксар авылында янгын чыгуу турында хәбәр ала. Янгын сөндүрүчеләр урынга килеп җиткәндә Ленин урамындагы хуҗалыкта коралты кураны тулысынча ут камап алган була. Күрше йортның түбәсе астыннан төтен чыгуын күреп алалар. Нәтиҗәдә бер хуҗалыкта мунча, сарай, гараж хамаларның терелеп торган күршеләрнең йорты янды. Янгынның ни сәбәпле чыгуын ачыклау эшләре бара дип хәбәр ителәр район янгын күзәтчелеге хезмәтеннән. 2025 елның беренче ярты еллыгы өчен Зей фуклары һәм Новый Зай район газеталарына язылу әле дә дәвам итә. Зей яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, басмаларга язылырга ашыгыгыз. Шуның белән бүгенге әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау буллашам. Ялларыгыз файдалы һәм матур үтсен.